Қайырлы кеш, құрметті достар. Бүгін мен сізге татарша мобиль қосымшалар турында сөйлеп кетешекмін. Мен һәм ұзақтан андай мобиль қосымшаларны булдырушыларда чыгыш ясаячак. Башлап китәсем килә, татар мобиль қосымшаларын ясаучы шундый иң эре разработчиктан, ул Казанның 2-нче лицей интернатының командасы. Бу укучылар әлеге лицей Казанда һәм республикада бик билгеле. Монда иң абруйлы балалар укый. Алар 4 телдә белем ала. Татарча, төркчә, инглизчә, русча. Гендерлы укыту системасы кулланыла һәм инде особо одаренные дети дип әйтәләр. Менә шушындый балалар гына кабул ителә әлеге лицейга. Шуңа күрә лицей укучылары актив рәвештә мобиль кушымталар ясый. Һәм аларның күпчелеге татар телен үстерүгә һәм баетуга карый. Хәзер мин сезгә шуларның турында кыскача гына сөйләп китәчәкмен. Беренчесе ул ябалак дигән кушымта, изучение татарского языка. Әлеге кушымта уен формасында барлык кешеләргә дә татар телен укырга ярдәм итә. Данное приложение позволяет обучаться татарскому языку в игровой форме. Его можно скачать на Android-устройство и в виде игры изучать различные основные слова. Төп сүзләрне өйрәнергә була, этик төсләр, төрле предметлар, ризыклар исемнәрен өйрәнергә була. Гомумән на базовом уровне дип әйтсәк, инде татар телен өйрәнергә була. Менә шушындый шулай итеп күренә ул телефонда. Татар телен өйрәнү җиңел. Әлиф-бага тест биреп була, төсләр, саннар өйрәнергә, предметның исемен атарга һәм шулай итеп бала яки инде үскән кеше татар телен өйрәнә ала. Статистика 5000-гә якын йөкләү, уртача билгесе 4 һәм 4. Соңгы яңарту быел 7 төрле мавыктыргыч тест һәм инде заманча барлык Android телефонларга һәм планшетларга куеп була әлеге кушымтаны. Киләсе кушымта сынау дип атала. Бу инде күбрәк интеллектуаль уен. Әгәр дә сезнең белемнәрегезне арттырасыгыз килсә, төрле яктан үстерәсегез килсә, әлеге кушымтаны телефоныгызга куясыз һәм төрле өлкәләрдәге интеллектуаль сорауларга җавап бирәсез. Различные интеллектуальные вопросы. Получается, можно поднять свой уровень интеллекта за счет ответов на различные вопросы, но все это происходит на татарском языке. То есть вы одновременно еще и улучшаете уровень владения татарским языком. Бу скриншотлар менә күрә аласыз уен рейтинг безнең турында. Әйтик, менә сорау мисалы, Акъяр шәһәрен русча атыйлар, Севастополь, Херсонес, Керчь, Симферополь. Инде сез җавап биргәч, билгеле бер төскә керә һәм азактан языла, дөрес җавапмы юкмы. Статистика 1000-гә якын йөкләү, Google Play'да уртача билге 5-ле. Һәм инде менә уңай кешеләр язган отзывларны күрә аласыз. Барысы да мактый, чөнки чыннан да бик кирәкле, бик кызыклы кушымта. 3-нче кушымтага күчәбез. Исеме үзгәрмәгән, кызганычка каршы, бу кушымта дар дип атала. Киләсе слайдка күчерсәк була. Әлеге уен русча виселица уенын хәтерләтә. Данное приложение напоминает русскую игру виселица, но здесь используются татарские слова по аналогии с русскоязычной версией этой игры. Шулай ук сүзләрне утырга кирәк, уйлап белергә. Әгәр дә инде сез менә белсәгез җиңәсез, белмәсәгез менә шундый виселица дигән әйбер килеп чыга. Статистика. Әлеге йөкләүләр саны бик күп түгел, уртача билге 4 һәм 4. Быел яңартылган һәм инде яңа версиядәге Android телефоннарына, планшетларына куеп була. Киләсе 4-нче кушымта лицей укучылары ясаган, ул Серле Казан дип атала. Казан буенча интерактив гид кушымта тәшкил итә үзе белән. Әлеге кушымта ярдәмендә сез Казан буйлап йөри аласыз, ниндидер тарихи урыннарны күзәтә аласыз. Гомумән бик файдалы әйбер, бигрәк тә Татарстанның башка районнарыннан Казанга килгән кешеләр өчен.
Моннан тыш лицей укучылары әйтүе буенча, әлеге кушымта алдағы вакытта инглиз һәм рус телләренә дә тәрҗемә ителергә тиеш. Шундый типтагы кушымталар. Шуның белән лицей кушымталары бетте. Күрә аласыз, хәтта лицейда укучы мәктәп укучылары да бүгенге көндә шундый менә файдалы мобиль кушымталар ясый белә. Киләсе презентация классиклар проекты дип атала. Бүгенге көндә Android телефоннары һәм планшетлары өчен Google Play кибетендә йөкләргә була классиклар дигән проект ясаган кушымталарны. Алар татар әдәбиятын укытуга багышланган һәм үзләре белән берничә электрон китап тәшкил итә. Беренчесе Тукай әкиятләр, Муса Җәлилнең Муамбит дәфтәрләре, Галимҗан Ибраһимов Кызыл чәчәкләр һәм Гадел Куйтының тапшырылмаган хатлар дигән әсәрләре. Әлеге кушымталарны телефоннарыгызга йөкләп, сез теләсә кайсы вакытта яраткан әдипләрегезнең шушы танылган әсәрләрен мобиль рәвештә укый аласыз. Беренчесе Тукайның әкиятләренә Шүрәле суанасы һәм Кәҗә белән Сарык ата-аналарга бик файдалы, балаларына өйрәтергә телефоннан бик уңайлы. Икенче киләсе слайдта без күрәбез аларның рәсемнәр белән сез балага күрсәтә дә аласыз. Мәсәлән, үзегез дә укый аласыз аларны. Шушындый статистика бик югары билге Google Play'да 5000-гә якын йөкләү, ягъни кешеләргә бик кирәкле булып чыккан бу кушымта. Һәм инде барлык Android версияләр өчен дә куярга мөмкин. Отзывлар уңай. Киләсе кушымта ул Муса Җәлилнең мобиль дәфтәрләре. Барлык әсәрләр дә кергән. Ягъни сез мәктәптә укыган Муса Җәлилнең әсәрләрен сагынып куйсагыз, библиотекага, китапханәгә бару кирәк түгел. Google Play'дан нибары кушымта йөкләп, аларны теләсә кайсы вакытта укый аласыз. Менә шундый типта рәсемнәр белән китап рәвешендә эшләгән 5000-гә якын йөкләү, шулай уңай бәйле Google Play'да уңай билге һәм инде барлык версияләр өчен. Галимҗан Ибраһимовның шулай Кызыл чәчәкләр дигән әсәре электрон китап форматында сез укый аласыз аны. Слайдта без күрә алабыз, менә ничек укырга уңайлы. Сез үзегез белгилей аласыз төсен, ягъни караңгы фондамы, якты фондамы укырга әйләнә шулай. Һәм инде шулай юк бик югары билге биргәннәр Google Play'да. Һәм соңгы классикларның соңгы кушымтасы ул тапшырылмаган хатлар, романтик рухтагы әсәр, мәктәптә укганда аны барысы да ярата иде. Тик мәктәптән гадәттә кыскача форматта бирәләр, инде тулай укысагыз килсә, шулай китапханәгә бару кирәк түгел. Нибары Google Play'дан сез аны телефоныңызга йөкләп укый аласыз. Шулай ук кыстыргычлар куярга мөмкин уңайлырак уку өчен. Һәм инде шулай ук бик югары билгеләр һәм уңай фикерләр калдыралар кешеләр Google Play кибетендә. Шушы ике иң зур кушымта ясаучыларның кушымталары менә шушы. Һәм тагын минем сезне таныштырасым килә Казандагы разработчиклар командасы белән. Алия һәм Артем Румянцевлар, алар татарларга һәм гомумән барлык кешеләргә дә кирәкле кушымта ясаганнар. Финанс архитектор дип атала ул. Һәм ул һәрбер кешегә үзенең шәхси финанслары белән идара итәргә уңайлырак итү өчен эшләнгән кушымта. Для учета личных финансов. Һәм Казанда яшәүләренә күрә, алар әлеге кушымтаны татарлар өчен дә адаптацияләп татар теленә күчергәннәр һәм бүген шушы кушымта турында сөйләп китәчәкләр. Добрый вечер, меня зовут Алия Румянцева, я представляю финансовый архитектор. Это приложение для учета личных финансов. Зачем вести учет финансов? Для того, чтобы знать, на что уходят деньги, и перестать тратить на бесполезные вещи. Так, когда вы знаете свои расходы, вы можете более точно спланировать покупку дорогой вещи
вещи и скопить на нее быстрее. Когда вы знаете, сколько денег нужно в месяц, и можете собрать подушку безопасности на полгода или год, вы не будете бояться увольнения или срочного лечения. Вы будете чувствовать себя намного увереннее. Так, возможности приложения. Финансовый архитектор поможет вам контролировать и планировать свою финансовую жизнь. Приложение позволяет учитывать расходы и доходы, видеть денежный поток, видеть баланс на операционных счетах, накоплениях, планировать расходы, доходы и сбережения. Вести учет с партнером, видеть статистику на графиках, ну и также вы можете переключить интерфейс на татарский язык. Скриншотлар татар тілінде ықтибар етсеңіз, барлық скриншотларда татар тілінде, яғни ғмуми баланс, ағымдағы счет, жиылған ақшалар, кірім, шығым, ақша, ағымы һәм бюджет ағымын көре аласыз. Как найти, то есть в Google Play можете по запросу «Семейный бюджет», 12 архитекторов, по описанию «Семейный бюджет» учетных расходов. Либо можете зайти на сайт Financial Architecture и там будет ссылка на приложение. Спасибо за внимание. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бәлки нидер сорауларыгыз булыр. Чөнки әлеге Сами над этим работали? Да. А почему вы читаете, а не рассказываете нам? Ну так вот получилось. Нет, просто такое ощущение, как Просто не программист. Нет, просто как вот не вы это сделали, а кто-то сделал и вы просто почитали. Это важно? Ну, конечно. Просто мы Ну, здесь хорошо, сидим, когда а вы вы... сделаете А мобильное вы... приложение, вы будете Нет. на него Можно я здесь поясню? сидим. Мы здесь Просто- сидим, то есть мы слушаем вас, а вы туда смотрите, отвернувшись от нас, и читаете только. Понимаете? То есть некрасиво. мы здесь собрались, чтобы приложение обсудить само, а не, наверное, манеру, как оно было преподнесено. Хочу отметить, что просто формат был задан как быстрая презентация. Именно поэтому это, наверное, больше моя вина, то, что я изъяснила задачу подобным образом. Может быть, у кого-то есть вопросы относительно самого приложения, потому что на самом деле очень крутой проект, нужный всем татарам, безусловно, потому что каждый расцвет татарской экономики, я считаю, нужно начинать каждому с себя. А вот это приложение, оно мало того, что позволяет обучиться финансовой грамотности каждому человеку, так еще и на татарском языке позволяет это делать, то есть делает приложение доступным для наших мам, бабушек и всех ближайших родственников, которые больше владеют татарским. Вот поэтому... Алия. Алия, iOS-та бар ма? Нет. Планлаштыңыз? Нет. В данный момент нет, но планируется? Да, планируется. В ближайшее время планируется. Сен хабар етерсің да iOS-та? Алия, әлбәттә. Шыққаш та хәбәр итәрбез. Тагын сораулар. Гомумән менә сорыйсым килә. Нинди дә булса кеше үзенең шәхси финансларын тикшерү белән шөгыльләнә микән? Нет. Ә ничек итеп син менә шөгыльләнәсең? Каким образом ты ведешь счет? Менә башта ук инде ул расход белән доходларны санау һәм ул минем менә башта беренче тапкыр аның турында ишетү ул 1 ел булды инде. Аннары мин теге уйладым. Минем барыбер теге расходлар күп түгел. Мин әйтәм, көчем җитәр инде буларын санарга. Шуны саный башладым. Аннары аңладым. Мин кайбер расходларны менә статистиканы җыеп аңладым. Кайбер расходлар мин күп китә кайбер әйберләргә һәм мин ул якны әз генә киметә алам. Һәм аннары шуны аңлагач мин шаккатымның ничә кирәкмәгән Шуңа күрә расходлар. кирәк. Әлбәттә ул теге менә бер көн эчендә расходлар алар бик әз булып күренә. Мин һәр көнне анда магазинга керәм, нәрсәдер алам, анда фрукталар, илес, исәп. Ләкин менә бер ай эчендә бөтенләй туплап санасаң, 1 ел эчендә туплап санасаң, анда инде соннар күпкә күбәя, алар зур булып күренә. Һәм үзеңә шаккатасың, ничек син Син кулланыр идеңме менә шушындый кушымтаны? Лай, ул фрукта инде гомумән теге пример шикелле инде. Мин инде бүтән яктан. Бу минемчә бик файдалы приложение. Мин үзем дә хәзер кулланам. Анысы Zen Money дип атала инде.
бик популяр, минемчә. Ләкин минем сорау менә бу приложение ул түләүлеме, түләүсезме? Түләүсез, бесплатно. Әйе, менә Шуңа күрә Казан разработчикларын поддержать итеп деймисең инде без безнең кушымтаны сайларга киңәш итәбез. Sanıysın tercüme yanından kızık mı oldu? Tercüme yanından kızık. Расход mesela balans. Миңа калса аңлаешлы мәсәлән менә счет сүзе турында әйтүчеләр булган иде, чөнки ягъни счет ул хисап. Тик монда счет дигән сүз нәкъ менә счет карты, банковский счет дигәнне аңлата. Шуңа күрә әлеге сүзне шул килеш калдырырга карар кылганнар. Инде гомумән кулланырга бик уңайлы, мин үзем шәхсән кулланам һәм барысына да киңәш итәм әлеге кушымтаны. Һәм тагын шундый сорау, гомумән менә сез монда җыелган кешеләр нинди типтагы татар кушымталарын кулланасыз? Какие приложения на татарском языке вы используете? Сүзлек. Кайсы сүзлек сер булмас? Сез аны көн сайын кулланасызмы? Еш кына, китап укыганда. Рәхмәт. Тагын кемнәр ниләрне куллана? Тагын нинди бар, менә мин белмәдем. Татарча кушымталар бар икән. Кайсы нидиләре бар икәнме? Гомумән, мин сезгә бер серне шишәм, ничек итеп татар кушымталарын табырга. Google Play-га керәсез, татар сүзен язасыз һәм татар телендәге барлык кушымталар чыга диярлек. Ләкин менә шушындый менә финанс архитектор кебек татар теленә тәрҗемә ителгән, ягъни көйләүләрдә татар телен сайлап була торган кушымталарны кызганычка менә алай җиңел генә табып булмый. Шуңа күрә менә без менә бу финанс архитекторны Казанда ясалган кушымтаны биредә менә шушылай итеп анонсларга булдык. Чөнки аны үзебездә эшлиләр, ул бик кирәкле, акчаларны экономияләргә ярдәм итә. Шуңа күрә татар телендә бик файдалы продукт дип уйлыйм. Менә разработчикларга сорау. Менә бу приложение банковский SMS-ларга бәйләнгән, ул чөнки менә ул бик уңайлы. Хәзер күп кешеләр карта белән генә түли. SMS килгәндә приложение автоматически бу счет хисапны үзгәртә үзенчә. Сиңа кирәгә кирәк түгел, анда басырга кирәк түгел, автоматик рәвештә. Сможете рассказать про привязку к SMS как раз очень актуально? И интеграция с банком, например. Интеграция с банком. По поводу СМС, скоро у нас выходит версия, которая распознает СМС, но по поводу интеграции с банком, то есть, к сожалению, нет прямой интеграции с банком, то есть только через СМС сейчас получится расходы ваши автоматически записывать. Да, это очень удобно. В ближайшее время эта возможность появится, это будет очень удобно, потому что с различных банков смс-ки будут автоматически перерабатываться ваши расходы в приложении. Вот. Может быть, еще есть какие-то вопросы насчет татарских приложений? Может быть, что-то обсудим интересное? Приложение жиылған мәлімет уже ясаушыларның сервердарына жіберілген безопасность жағынан С стороны безопасности. Да, кто может видеть все эти данные? Только вы сможете видеть эти данные, то есть больше никто их не видит. Они доступны только вам. Яғни безопасность қорқынышсыздық жағынан барысы да яхшы. Тағын бәлки сұраулар бардыр. Люди когда импорт широта приложение у нас, татар телендә приложение онлайн чыкты Да. Менә мин карап чыктым, барлык кушымталарны татар телендә булган диярлек. Һәм шундый үзем өчен нәтиҗә ясадым. Бүгенге көндә татар телендәге ниндидер юмористик, күбрәк күңел ача торган кушымталар җитми дип уйлыйм. Сүзлекләр бар, сөйләшергә, өйрәнү өчен төрле укыту формасындагы кушымталар бик күп, файдалы кушымталар күп. Тик менә ниндидер күңел ача торган формат кызганычка каршы бик алай ук үсмәгән дигән нәтиҗә ясадым. Сораулар бетте?
Барыгызга да рәхмәт. Игътибарыгыз өчен татар кушымталарын кулланыгыз, аларны эзләп табыгыз. Алар бүген бик күп. Барыгызга да уңышлар һәм килүегез өчен зур рәхмәт.